Assalamu alaykum muhtaram millatdoshlar, siz Tatariston yangi asr kanalini qaraysiz. Efirda Tatarlar topshiruvi, studiyada Ildar Qiyamov. Biz endi butun Rossiya ovul sabantoyin zorig'ib, shotlanib kutib olamiz. Qonga da sanovligina kunlar qolib bora. Shul oydan studiya bizga qonoqda. Butun Rossiya ovul sabantoyining bosh rejissyori, Tatariston Respublikasining otqazangan san'at ishliklisi, Qozon milliy madaniyat uzagi direktor o'rinbosari Xolisa Halimqizi Ismoilova. Xolisa Halimqizi Ismoilova Qozon teatr uchilishisin hem Qozon federal universitetining Totar filologiyasi fakultetin tamamlagan bilgish. Tatarstanning otqazangan san'at ishliklisi Qozon milliy madaniy uzagining direktor o'rinbosari bo'lib ishli. Butun Rossiya ovul sabantoylarining bosh rejissyori hem san'at yetakchisi. Oznaqoy rayonining Qozondagi yoqtoshlar jamg'iyati raisi vazifasinda olib bora. Assalomu alaykum, Xolisa Halimova. Isanmisiz? Xolisa Halimova, bu yilgi 9-chi butun Rossiya ovul sabantoyi qoida uzashaq hem nishasinda? Bu yilgi butun Rossiya ovul sabantoyi uzashaq Qurgan ülkesining Elmen ovulunda. Ul boshlanib ketishak 13-chi iyul kuni Tatariston san'at ustalari konserti bilan Hem 14 күнне, 14-нче июль күнне, шимбә күнне Әлмән авылында зурлап сабантуй эшләргә җыенабыз. Ә менә авыл сабантуйларының үзенчәлеге ул нәрсәдән гыйбарәт? Менә Илдар, әгәр дә сөйләсәң, мөгаен инде ул күп булар, ләкин менә бу минем режиссер буларак 9-нче авыл сабантуен үткәрәм мин. Анда инде Рәсәйнең 9 төбәгендә үтте бу. Авыл сабантуенның төп үзенчәлеге нәрсәдә? Ул сабантуйларның һәммәсендә дә сабантуйга хас уеннар, көрәш, ат чабышы һәм башкалар бөтен җирдә дә бар. Ләкин авыл сабантуенда без татарларга танытыр өчен шушы төбәкнең тарихын өйрәнәбез. Мәсәлән, менә әле Әлмән авылына барып җиткәнче, без булдык әле Оренбург өлкәсендә. Оренбург өлкәсендә Муса Җәлилне, Фатима Ильскаяны, һәм анда бик күп инде безнең Хәлил Әбҗәлиевләр, гомумән театрларның чыгышы шуннан, безнең Сәйяр труппасы да һәм Мәҗит Гафури труппасы да шуннан Оренбургтан кузгалып киткәннәр. Һәм шулай ук менә Волгоград өлкәсендә үткәрдек, Волгоград өлкәсендә безнең Сәйфи сарае шуннан. Сәйфи сарайы әле Галилейга кадәр 200 ел элек җир кояш тирәсе әйләнә дип язган булган шигырьне. Галилей аннан 200-дән соң, 200 елдан соң гына язган моны. Шуңа күрә менә моны халык белеп Волгоградта үткәргән вакытта халык елап тыңлап торды бу әйберне. Аннан соң менә узган ел үткәрдек Пенза өлкәсендә. Пенза өлкәсендә ондагы безнең сәнгать эшлеклеләре, ондагы безнең татарлар шуның кадәр күп. Алый Габдрахман Әбсәләмовны, Алый Кадел Кутуйны һәм менә шуның кадәр инде миңа искиткеч үзем өчен кызык булды Мирхольд Пенза өлкәсеннән икән. Данлыклы режиссер. Аннан онда аның менә вино заводлары булган Пензада һәм онда аның малайы театр белгече булып киткән булган Мирхольдның. Менә шуларның бөтенесен без халыкка чыгарабыз, татарларга чыгарып, онда һәр бер безнең авыл сабантуйларында 50-шәр мең татар катнаша. Һәм алар һәммәсе дә бу менә бу аның бу өлеше, театральләштерелгән өлеше бөтен халык бергә вакыт Сабантуйның башында сөйләнеп кителә театраль рәвештә, хореография белән, җырлар белән, зур артистлар белән. Шуңа күрә бу очракта без Әлмән авылына барып җиткәнче дә Әлмән авылының Курган өлкәсенең тарихын ныклап торып өйрәндек. Демәк, менә бу әйберләрнең барысында без инде прологта да һәм Сабантуйның башында Әлмән авылында күрәчәкбез. Менә бу тарихи сәхифәләрдә. Әлбәттә. Хәзер әйдәгез, менә әзерлек процессы турында сөйләшик әле. Казан милли мәдәният үзәге артистлары инде тулы канлы әзерлек алып барадыр дип уйлыйбыз. Һәм безнең хәбәрчебез Роза Диятуллина аларны төшереп кайткан икән. Шул видео язманы карабыз, аннан дәвам итәрбез. Яхшы, рәхмәт. Бөтен дөньяда сабан туйлары гөрли. Кичкенә авыллар, зур шәһәрләр, чит илләр
бірсі де шитте қолмай. Тизден Курган өлкәсінің матур табиғатлы, бай тарихлы Әлмән ауылында узашақ бүтін Россия ауыл сабантуына әзірлік инде күптеннен башланды. Әлігі шара Татарстан Республикасының мәдәниет министрлығы, бүтін дүние татар конгрессы һәм Қазан милли мәдәниет үзәге ярдәме белән ойыштырыла. Ижади коллектив Курганда узучы Сабан туйына үзенчәлекле тамаша әзерли. Қазан милли мәдәни үзәгендә Тахир Зөхрә кыйсасыннан татар халык җыры яңгырый. Әлеге әсәрне сайлап алулары очраклы түгел. Без аны яңадан ничектер эшкәртеп, тагын да көч кертеп, зур гимн шикелле эшкәртеп чыгардык. Тахир Зөхрәнең авторы, аның Курган өлкәсенең Әлмән авылындагы Уразаев фамилиялары кеше язып чыгарган булган. Үз вакытында әдәби псевдонимы аның Курмаши. Ул әлбәттә үзенең китабын Тахир Зөхрә китереп эшкәртеп чыгаручы шушы кеше була инде ул. Шуңа күрә менә бу җырны рәхим итеп тыңларсыз, киләсе очрашуга хәтле кайнар сәламнәр сезгә. Тахир Зөхрә ролен үзләренең моңлы тавышлары белән күпләрне әсир итеп өлгергән Рөстәм Насыйбуллин белән Гөлназ Гафурова башкара. Бу җырны күптәннән ишеткәнебез юк. Күптәннән инде аның артистларыбыз башкарганы юк. Һәм инде Курган өлкәсендә узачак Сабантуйда бу җыр белән татар халкыбызның милли әсәрен башкаруыбызда без бик бәхетле. Мин укыган дәвердә дә, эшләгән дәвердә дә күбесенчә классик әсәрләр, композитор әсәрләре башкараем. Шушындай менә халыкның күңеленнән үзелеп чыккан Тахир Зөхрә җырын җырлау минем өчен бик зур уй кичерешләрдә үткәрергә туры килде эштән, чөнки бу җырда сагыш та бар, мәхәббәт тә бар, төрле тарихи вакыт монда бу җырда. Шуның өчен инде мин сөенеп бу рольне башкарырга дип уйлап торам менә. Курган өлкәсе халкына донлыклы Казан дию ансамбле дә зур тамаша әзерли. Федераль сабантуйларында катнашыбыз матур традицияга әверелде. Без бөтенебез күпләп, 100-дән артык биюшебез белән төрле төбәкләрдә, төрле шәһәрләргә барып, зур тамаша күрсәтәбез. Тамаша ул төрлечә кай вакыт 20-30 минутлык мини-спектакльгә әверелә. Без шул төбәкнең, шул өлкәнең тарихын ачыкларга тырышабыз. Шунда туып үскән, шунда иҗат иткән матур билгеле шәхесләрне күрсәтергә тырышабыз. Бүгенге көндә менә шул сабантуйга әзерлек бара безнең. Без бөтенебез тырышып, андагы татарларга матур тамаша булсын дип әзерләнергә тырышабыз. Курган өлкәсендә узучы бөтен Россия авыл сабантуена Россиянең 30-дан артык регионнан кунаклар чакырылган. Бәйрәмдә Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов катнашуы да көтелә. Әзерлек процессын карап уздык. Менә Курган өлкәсенең Әлмән авылы Халиса Хәлимна, ул нинди җирлек? Менә Илдар, гомумән Курган өлкәсе Әлмән авылы искиткеч матур табигатьле җирдә урнашкан. Каен урманы ишендә Сабантуй узачак. Мин әле Татарстанда Азнакай районында гына шундый матур каенлыклар бар дип уйлый торган идем. Ә менә Курган өлкәсенең Әлмән авылы тоташ каенлык анда. Һәм Әлмән авылы зур күлгә терәлеп тора.
ул зур күл әллә ничә гасыр тора икән инде. Һәм ул ул күлнең суы бер дә кимеме икән. Ул Әлмән исемле ул күлнең исеме дә. Анда бик күп акышлар йөзә. Һәм менә без Чиләбегә самолет белән килеп төшкәннән соң бардык инде 200 километр Әлмәнгә машина белән. Һәм шунда юл ыңгайында шундый күп кыр кәҗәләре күрдек. Касулилар. Әйе, касулилар. Ул кыр кәҗәләрен әлбәттә мин инде бик шок катып карадым, чөнки алар безнең якта юк бит инде. Һәм әле сорау да бирдем безнең белән барган Әлмән кешесенә инде. Бу касулилар ничек? Аларны ди, алар ничек үрчиләр? Алар үрчиләр, аталар аларны аучылар аталар икән. Хәтта Германиядан киләләр икән. Аңа аның лицензиясе гына 1000 евро тора икән, лицензиясе. Һәм мин әйтәм, аларның ите белән нишләр сыңалар? Юк, аларга ит кирәк түгел. Алар кәҗәнең 40 кәҗәсенең мөгезен алып китәләр. Менә шушылай иттереп, мин якынрак килим Әлмән авылына. Әлмән авылында 3000-нән артык татар яши. Анда 11 еллык урта мәктәп бар, татар мәктәбе, һәм бер балалар бакчасы бар, татар балалар бакчасы. Халык бөтенләй татарча сөйли. Татарча сөйлиләр, һәм гомумән Курган өлкәсендә 6 меңләп татар яши. Ә менә тарихына килгән вакытта, анда менә сез әйткән идегез, дини юнәлеш бик көчле дип. Менә хәзерге көндә Илдар дини юнәлеш көчле дип әйтә алмас идем мин. Ләкин менә шушы Әлмән авылына 1586 елда Танкачев Мурза килеп утырган. Ул Касым ханның гаскәр башлыгы, полководец булган. Һәм шушыннан Әлмән авылында Танкачевлар династиясе шәҗәрәсе киткән шушылардан. Аларның шәҗәрәсе 10га хәтле килеп җитә. Һәм алар һәммәсе дә белем алганнар Стамбулда, Кабулда, Мәккәдә, Мәдинәдә белем алганнар. Хәтта аларны Александр II һәм Екатерина II Россия законнарын төзергә, төзешергә шакырта торган булган. Һәм менә шушы династиядән алар һәммәсе төрле юнәлештә эшләгәннәр. Танкачевларның берсе Санкт-Петербургтагы Җәмиг мәчетендә эшләгән. Бик озак еллар аны төзеткән һәм анда эшләгән. Аннан соң бер Ибраһим Танкачев аларның оныклары киткән Японияга. Японияда император белән сөйләшеп, ислам динен кертү турында рөхсәт алган, һәм ислам динен керттергән, һәм Җәмиг мәчете төзеткән. Ул Җәмиг мәчете искиткеч матур, төп нигездә шушы Ибраһим Танкачев төзеткән мәчет бүгенге көндә дә Японияда тора. Һәм Ибраһим Танкачев үзе шунда яшәгән, ислам динен керткән, яшәгән, һәм Япониядан, Токиодан ерак кына түгел, бер татар мәчетендә зиратта аның гәүдәсе күмелгән. Әйе. Күренекле дин эшлеклесе мөфтиебез Тәлгат хәзрәт Таҗетдиннең дә язмышы ничектер шулау белән бәйле. Әйе. Менә беләсезме, Илдар, шул тарихны без әлбәттә каты эшкә үкереп өйрәнмәдек. Сабантуйны үткәрерлек итеп өйрәндек. Әйме? Һәм анда бер Шакир Хиялетдинов дигән кеше булган тагын, шушы авылдан. Шакир Хиялетдинов, ул ирекле рәвештә гарәп, фарсы телләрендә сөйләшкән, шулай ук Стамбулда, Кабулда укыган. Һәм ул шуның кадәр халыклар арасында дуслыкны ныгыту турында эшләр алып барган, һәм Ленин премиясе белән бүләкләнгән Шакир Хиялетдинов. Һәм ул Мир Арабка укучылар җибәрә торган булган. Шушы Мир Арабка җибәрелгән укучылар 500 укучы арасында Тәлгат Таҗетдин дә бар. Менә бик кызык бит инде. Без әзерлек эшләре барган вакытта безнең бөтен дөнья татар конгрессының җитәкчесе Рина Зинурович Тәлгат Таҗетдинне чакырырга кирәк, булырга тиеш бит инде ул дип менә әйткәнен хәтерлим. Менә татар дөньясының бер бөтен икәнен без монда да күрәбез. Әйе. Менә әле ул мин сезгә сөйләгәннәр ул бит инде менә кыска гына, кичкенә генә әйбер. Ә булай тарихның ишенә кирип китсәң, ул искиткеч менә шушы ук Танкачевлар турында сәгатьләр буе сөйләргә мөмкин. Кайсы юнәлешләрдә кайда эшләгәннәр? Алар бөтен Россия буйлап таралганнар шушы эшләр буенча. Алар дин эшләрен генә алып бармаганнар, гомумән халыкны мәгърифәтчелек белән шөгыльләнгәннәр.
Шынында Халиса Халимовна менә әлеп әйтеп уздыгыз конгресс дип. Менә бу Сабан туе бит инде бүтән Россия чарасы һәм шактый зур мероприятие дип әйтергә кирәк. Аны кемнәр оештыра, кемнәр катнаша? Моның төп оештыручысы безнең Татарстан мәдәният министрлыгы һәм бөтен дөнья татар конгрессы. Без инде менә шушы 9 ел Казан милли мәдәният үзәге нең көчләре, Казан шәһәр филармониясының артистлары, Казан бию ансамбле белән шушы 9 ел бу сабантуйларны алып барабыз. Әйне менә көндез бит инде чара башланып киткәннән соң әлбәттә концерт булачак. Халык инде йолдызларны көтәчәк, кемнәрне күрергә мөмкин булыр? Безнең артистлар инде халык артистлары Рөстәм, Татарстанның халык артистлары Рөстәм Закиров, Резидә Шарафиева, Рөстәм Асаев, Фәридә Алсу дуэты. Безнең халкыбызның иң яраткан артистлары Хәмдүнә Тимергалиева һәм әлбәттә Зәйнәп Зөфәр. Зәйнәп Зөфәр алар безнең халыкның әйтергә кирәк инде бүгенге көндә халыкны нишектер әйдәп баручы, тартып баручы артистлары әлбәттә мин Зәйнәп белән Зөфәр дип уйлыйм. Һәм әгәр дә без Зәйнәп Зөфәр дип әйткән без икән, анда халык менә тулып килә ул Сабан туена. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта бөтен Россия авыл сабантуеның баш режиссеры, Татарстанның атказанга сәнгатьчелеклесе, Казан милли мәдәният үзәге директор урынбасары Халиса Халим кызы Исмагыйлова. Халиса Халимовна, мин бик бәхетле кешеләрнең берсе, чөнки сезнең белән шактый гына авыл сабантуйларында катнашырга туры килде. Алып баручы сыйфатында мин ул хәлләрнең ичендә кайнагач инде бик шундый күңелемдә күтәренке хисләр. Үзегез менә нәрсәләр уйлыйсыз? Шушы эшне башкарып чыгу ул үзе дә зур вазифа бит әле. Аннан менә милләткә хезмәт итү турыдан туры шушы бит инде. Нинди фикерләр туа шул уңайдан? Илдар, әгәр дә менә шушы милләткә хезмәт итү дигән әйбер булмаса, сюжет сызганда безнең без мөгаен ул сабантуйларда бәлки бу кадәр батырып, дистә еллар буе эшләмәстә идек. Без гомумән милләт өчен яшибез, милләт өчен эшлибез. Һәм мин милләт кенә дип тә әйтә алмыйм, чөнки без менә бөтен Россия сабантуйларын уздырган вакытта төрле милләт вәкилләре белән очрашабыз, төрле милләт вәкилләре белән эшлибез. Менә әле без хәзер сабантуй үткәргәнче оештыру эшләре белән инде 2 тапкыр Курган өлкәсенә барып кайттык. Курган өлкәсенең җитәкчелегенә бардык. Анда әлбәттә руслар безне каршы алды. Менә алар гаҗәп киң күңелле, шундый ашык йөзле кешеләр. Мин менә аны игътибар иттем ул әйбергә. Алар менә без нәрсә әйтәбез, нәрсә тәкъдим итәбез, алар шуны күтәреп алдылар. Һәм без инде Казанда Сабан туйларының нинди дәрәҗәдә зурлап үткәрелгәнен беләбез. Шуңа күрә без сездән дә әйбәтрәк Сабан туен үткәрә алмабыз. Сез безгә ярдәм итегез инде ул Сабан туйларын үткәрергә дип. Менә милли мәсьәләләр буенча анда хуҗалар һәм гомумән хакимият хуҗалары менә Курган өлкәсендә менә шушылай матур иттереп кабул иттеләр безне. Һәм менә әйтеп китәргә кирәк, анда ат чабышына әзерләнәләр, киләләр Татарстаннан күпләп, Башкортстаннан, Казахстаннан, Төмән өлкәсеннән, Омск өлкәсеннән. Хөрмәтле милләттәшләр, якын дуслар, кан кардәшләр, сезнең һәммәгезне дә Курган өлкәсе Әлмән авылына 14 июльдә узачак бөтен Россия авыл сабантуенда көтеп калабыз. Әлбәттә без Курган өлкәсе татарларын гына түгел, Төмән өлкәсе татарларын, Шиләбе өлкәсе татарларын, Башкортстан татарларын, Казахстан татарларын, Омск өлкәсе татарларын бөтенегездә җыелып, һәммәгездә Әлмән авылына рәхим итегез. Димәк, менә анда әле кунаклар да шактый күп көтелә безнең уйлавыбызча. Аннан бит әле ул менә Сабан туе, шушы федераль Сабан туе, авыл Сабан туе, ул шушындагы халыкны бер уятып, милли җирлектә бер кузгатып, аларның татарлыгының кылларын кагып алу да бит әле улаймы? Әлбәттә, әлбәттә. Әлбәттә. Менә мин сезгә юкка гына әйтмәдем бит. Волгоград өлкәсендә аларда шундый сәйфи сарае яшәгәнен сөйләгәчтен, халыклар шуны үзләре белеп,
Үзләрі шуннан сын китмеше бізнің яңға келіп, сабантуй біткеннен сын, тағын сүйләгіз әш ол сәйфи сарайы турында. Қуалығыз әлі, тоқтағыз, сүйләгіз әлі, бізнің яңнан китмеше гармоннар білен, ойнап, жырлап, мінә шушылайтырып отырдылар. Һәр бір халық үзінің тарихын, сіз бекенде білесіз, бізнің әллә нешек тарихлар үйреніп тұрға уақытыбыз юғаймы, уақыт жетмей олай бірге. Тұрмыш екінші түрлі. Тұрмыш екінші түрлірек бара. Ләкин міне шушында сабан тойында өзлерінің шушы түбәкте, шушы үлкеде яшаған татарларының нинди дәрежеде зур мәғрифәтлі, зур татарлар екенін білгәш, олар исләре китеп, міне біз нинди кішілер, нинди ауылда яшейбіз екен бит, нинди қойда тұрабыз екен біз деп ғұрурланып қалалар. Қариса Халимовна, міне сіздің шоқты тәжірибе бар. Әгер бірерсі әйтсе, міне Россия сабантуйларын ил көлемінде өткеру бойынша бір методик әсбап язығыз әлі дейселер, алыныр едіңіз ме? Илдар, бұл бік қатлаулы сұрау. Мұны әлбетте ішлерге мүмкін болар еді. Ләкин міне бұл тұрмышының ығызығысы, әймі, күнделік ішлер, олар шының қатлы көп, әймі, сіз аны білесіз күнделік ішлеріні. Қазан Милли Мәдәниет үзәгінің ол бұлай қорап тұрған уақыттағына тұныш қына тұра шекілі, ләкин Қазан Милли Мәдәниет үзәгі Қазан кебі қойны. Міне, оны әйтірге керек. Ондағы музейлар, ондағы көргезмелер, ондағы бізнің Қазан бейу ансамблі, ондан сын бізнің Қазан шәрі филармониясы артистлары, бізді шул қатлы көп кеші үшілі. Әлхамділіллахи шүкір, біз бүгінгі күнде, міне, Татарстанға, Татарстанның шараларына, мәдәниет шараларында нешіктір ол шараларға ярдам ете алуыбыз білен ғұрурланып яшейбіз. Әлхамділі үшкірді бетірге керектір. Енді міне бұл сабан тойының прологында яңғырысы бір әсеріне бік іштес келген еді. Білесіз ме, Илдар, мен башта тарихын әлменнің, әлмен Курган үлкесінің әлменнің тарихын үйрендім де, шыннан сың қолыма Фәузия Байрамовының «Сібір білен Қазан орасы» деген шиғыры қолыма келіп кірді. Фәузия Павитнің ұлтүректерін айқап, фәнни негізде үйренген кіші. Қызғаншыға қоршы менің кітабын оқымадым. Мен міне мұнда йота біздің тарих әлмен ауылы әм Курган үлкесінің жетекшілері берген тарих бойынша үшіледік біз. Әміне Фәузия Байрамовының кітабына барып жетіп болмады. Ләкин шиғыры, оның шиғырын оқығаннан соң, енді мен өтем, сабан тойыны өткеріп татырасы қалмаған екен енді деген фикір туды. Шынки шынды күшілі шығыр. Рұқсат етсәгіз, мен әмін тамашашыларыны таныштырып кетер едім. Рахим етесі. Сібір білен Қазан орасы. Икі орада татар доласы. Қарурманнар, Урал таулары, тарих сағындағы ханнары, дүнияны тәтіреткен донлары Сібір білен Қазан орасы. Сібір білен Қазан орасы. Икі орада татар баласы, достанларға лайық язмышы, Иділкейі, тубыл, иртышы, Емлі жәйі солқын аққышы Сібір білен Қазан орасы. Сібір білен Қазан орасы, Астаналы осыл қаласы, Мәң еллық Қазаны, Ичкәрі, Дәулет тұтқан бүйік өткені, Бұ күнді де ғымыр еткені, Келешекке шулай барасы, Мәңгілікке шулай бірге қаласы. Субхан Аллах. Шынында бек көркем шығыр. Әлбет мінәсіз оқыған вақытта тағын бір сәхифе еске түшті Халиса Халимовна. 21-ші елгі ашлықлар вақытында біздің әби бабаларымызына өлімнен сақлап қалған яқта бейтәлі ол Сібір. Нәқ мінә шушы Қазақстан яқларында көп мүкіші вайран болған, әп көпісі үзіне тұрмышын сақлап қалған. Әйе, әлбетті, Илдар, міне сөйлерге мүмкінлік болмағанға көре біз енді ол тарихқа нық кірмейбіз, әйме. Ләкин міне тарихының біз оқыған үлішінде, міне бізге берген материалда, онда ғымымен Қазан татарлары көшіп келген, шоқындырудан құрқып көшіп келгеннер, ашлықтан көшіп келгеннер, ғымымен шушыяқ татарлары онда яшаген, әм көшіп келіп шушыяқ татарлары яшаген. Білесіз мі, онда шын татарша сөйлешелі. Әдәби тіл.
әдәби тілдә сөйләшәләр һәммәсе. Бу авылда булырга туры килдек бит инде безгә, Курганда гына түгел. Бу авылдагы хакимият башлыгы менә Дамир Ярулович шып-шын татарча әйтеп сөйләшә. Марат Юнусов, ул безнең бөтен дөнья татар конгрессыннан Курган өлкәсе җитәкли торган егет, шып-шын менә безнең шикелле үк татарча сөйләшә торган егет. Хариза Хәлимовна, менә фурсаттан файдаланып үзегезгә дә комплиментлар җиткерәсем килә, чөнки 9-нчы авыл сабантуен эшлисез, һәм аны нәкъ менә сезнең шикелле булдыклы 10 егеткә торырлык бер ханым буларак, сез үзегез генә башкара аласыз. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә бик зур. Уңышлар теләп калабыз. Рәхмәт сезгә. Татарларга гомумән, татарлар тапшыруына уңышлар телим. Чөнки сезнең белән дөнья бара. Дип әйтергә кирәк. Рәхмәт ясам. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта бөтен Россия авыл сабантуенның баш режиссеры, Татарстанның атказанган сәнгатьчелекчесе, Казан милли мәдәният үзәге директоры урынбасары Халиса Хәлим кызы Исмагыйлева булды. Аның белән саубуллашабыз, тапшыруыбыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк.